أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh muhterem Müslüman kardeşler. Soңгы вакытларда ислам турында төрле сүзләр сөйлиләр. Әйе, бер яктан исламны яхшы диләр, әмма бер яктан исламны ниндидер начар сыйфатта, я булмаса сугыш сыйфатында күрергә тырышалар. Әмма сөйләүче кешеләрнең әлбәттә һәрберсенең дә үзенең хаклыгы бардыр. Без аңа кагылмыйбыз. Шулай да ислам динендә бик тә четерекле бер мәсьәлә бар. Ул да булса, мәсәлән, джихад мәсьәләсе. Ягъни сугыш мәсьәләсе. Башка диннәрдә, әгәр карасак, шул христиан динендә, яһуд динендә, я башка диннәрдә бөтенләй без андый нәрсәне күрмибез. Ягъни динне саклау өчен сугышу, я булмаса анда әйтик кулга корал алу дигән гомумән андый сүзләр юк. Әмма мөселманнар кулында, яки мөселманнар сүзендә гел шушы сүзләрне ишетеп, гел шушы эшләрне күрергә мөмкин. Һәм алар бөтенесе кычкыра. Без джихад кылабыз, Аллаһ юлында сугышабыз, көрәшәбез, кан кыябыз дип һәм башкасы. Менә мөхтәрәм кардәшләр, джихад дигән сүзнең мәгънәсе нәрсәдә икән? Һәм без аңа ничек карарга тиеш? Гомумән бу ислам динендә бармы икән? Мөхтәрәм кардәшләр, джихад дигән төшенчә ислам динендә әлбәттә бар. Без моны инкар итә алмыйбыз берничек тә. Әйтик, дин өчен сугыш дигән төшенчә дә бар. Ләкин һәрбер нәрсәнең үзенең вакыты, үзенең урыны була. Бу төшенчәне без теләсә кая куллана алмыйбыз, һәм теләсә нинди очракта, теләсә кайсы вакытта куллана алмыйбыз. Мәсәлән, Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәллям үзе, мәсәлән, мөселман булмаган кешеләргә каршы кайчан көрәшкән? Ул көрәшкән ислам дине дәүләте барлыкка килгәч. Мәдинә шәһәрендә ислам дәүләте барлыкка килгәч, шушы дәүләтне агрессорлардан, дошманнардан сакларга кирәк булган һәм шуңа күрә барлыкка килгән джихад төшенчәсе. Ягъни дошманнардан үз илеңне саклау. Бөек Ватан сугышы вакытында татар халкы да фашизмга каршы көрәште нәкъ менә шушы төшенчә белән. Ватанымны, динемне, милләтемне саклыйм, яклыйм дип, һәм шуңа күрә без дуга кылабыз безнең сугыш кырында ятып калган бабаларыбызга шаһитләр дип. Ләкин шул ук вакытта, мөхтәрәм кардәшләр, хәзерге вакытта ислам дәүләте юк. Ислам дәүләте төзелмәгән. Аны корал белән төзү дөрес түгел, шәригать буенча. Шулай ук инде ислам дәүләте булмагач, нәрсәне якларга, нәрсәне сакларга? Кем бу фәрманны бирергә тиеш? Кем кулга корал алырга рөхсәт итәргә тиеш? Андый кеше дә юк. Шуңа күрә бүгенге көндә кулга корал алып, каядыр джихад дип йөгереп йөрү, кызганычка каршы, бәлки шатлыкка каршы безнең динебезгә туры килми. Чөнки хәзерге вакыттагы джихад ул бөтенләй икенче төрле. Ул, мөхтәрәм кардәшләр, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллям сүзгә туры килә. Дошманнарны җиңгәннән соң сахабалар әйтә, нинди зур җиңгү кылдык дигәч, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллям әйтә, бу җиңгү ди кечкенә җиңгү, кечкенә джихад ди. Ә безнең бар әле тагын зур джихадыбыз. Ул да булса үзебез белән, нәфесебез белән көрәшү ди. Менә кай чагында нәфес белән көрәшүгә караганда гомереңне корбан итү җиңелрәк. Үзеңне җиңеп кара. Үзеңнең җиңеп кара теләкләреңне, гынахка тартылуыңны, я булмаса кызганда түзеп калуларыңны, сабыр итүеңне, менә шуларны син ничек итеп кулланырсың? Әлбәттә җиңел кычкырырга, кыйнарга, сугырга, корал алырга. Ә менә нәфесеңне җиңү авыррак. Хәзерге вакыттагы джихад төшенчәсе ул туры килә шушы төшенчәгә, үз-үзеңне җиңүгә. Джихадның бар өченче төшенчәсе. Чөнки джихад дигән сүз ул тәрҗемә ителә шулай ук әле тырышу дип тә, җәһәдә. Ягъни ниндидер эштә тырышу, тырышлык күрсәтү. Менә хәзер дини өлкәдә нинди тырышлык күрсәтергә мөмкин? Мөмкин, мөхтәрәм кардәшләр, яхшы үрнәк күрсәтергә, матур сүз сөйләргә. Мөмкин, мөхтәрәм кардәшләр, гыйлем алырга һәм бирергә, мөмкин дәгъват кылырга.
Менә шушы тырышлык хәзерге вакытта коралга караганда ислам диненә күбрәк файда китерәчәк. Шуның өчен инде күп кенә яшьләребез, мөселманнар, акыллы, көчле мөселманнар менә шушы өлкәдә тырышсалар, гыйлем, матур сүз өлкәсендә тырышсалар, яхшы үрнәк өлкәсендә тырышсалар, миңа калса динебезгә файданы күбрәк китерерләр иде. Менә шулай итеп, мөхтәрәм кардәшләр, күргәнебезчә, җихад дигән сүз ул әле дөрес аңлауга мохтаҗ икән. Дөрес итеп аңлаган очракта без аны, әлбәттә, мөхтәрәм кардәшләр, начар сүз итеп кабул итмәбез. Һәм шулай ук ислам динен яратмаган кешеләргә дә бу сүз аркылы ислам диненә тап төшерергә юл куймабыз. Вассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Дуслар, динебез турында тагын да кызыклы мәгълүматлар беләсегез килсә, безнең каналга язылырга онытмагыз. Дусларыгыз белән дә бүлешегез. Шулай ук безнең каналда әлеге чыгарылышның урысча вариантын да карарга мөмкин. Үзегез җавап таба алмаган сорауларыгызны әлеге видео астына языгыз. Тәкъдимнәрегезне бирегез. Бергә фикерләр алышыйк.